Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Дөнья студиясендә очрашу урыны Казан тапшыруы. Сезнең белән мин Энҗе Шәйхетдинова. Бүген бездә кунакта Томск өлкәсеннән бик кызыклы кешеләр, тел белгечләре. Хәзер мин сезне алар белән таныштырырмын. Исәнмесез, Лена Шәүкәтовна. Сез Казанга бик кызыклы проект белән килгәнсез. Ул проект нәрсә хакында үзегез сөйләп таныштырсагыз иде. Безнең төп максатыбыз үзебез ясаган онлайн проект, татар теленә багышланган ул. Без аны Татарстанда яшәүче вәкилләргә, бүтән халык вәкилләренә тәкъдим итәбез. Аны белән таныштырасы килә инде. Үзебез аны бик яратып ясадык без ул курсны, бик кызыксынып. Менә ул курсны Томск хөкүмәт университетының галимнәре эшләре белән алар бергә менә шушы группаны бер төркемне тудырып инде ничектер килеп чыкты ул безнең без бер-беребезне белми идек әлеме. Шушы проект безне берләштерде. Университетта эшләүче профессорлар алар безгә килеп безнең центрга, безнең мәдәни үзәгебезгә шушы проектта катнашырга тәкъдим иттеләр. Без мин проектка алар миңа инде тәкъдим иткәч, миңа ул проектка кушылып киттем. 5 кешедән торган төркем: Ольга Васильевна Нагель, безнең Томск университетының профессоры, Денис Михайлович Такмашев, ул политехник университетта эшли. Без ишебез дә менә шул лабораторияда, лингвистик лабораторияда эшлибез. Сез әйтеп киттегез, төрле милләт вәкилләре интернациональ безнең төркемдә бит бик кызык бит инде ул. Төрле милләт вәкилләренең берләшеп татар телен өйрәнү буенча онлайн курс ясавы, ул инде зур әһәмияткә ия. Шушы уңайдан Ольга Васильевна, минем сезгә соравым бар. Әйтегез әле, менә шушы сез бит белгечлек буенча инглиз теле укытасыз. Инглиз теле укытучысы менә шушындай проектны эшләүгә ни өчен алынды? Нәрсәсе белән кызыклы иде ул сезнең өчен? Да, это очень интересный вопрос, да, то есть в вашем вопросе ключевое слово это, с одной стороны, преподаватель, а второе это языков именно. Именно любовь к языку, да, она объединяет нашу команду, и поэтому мы все вместе собрались. И когда мы говорим о языке абстрактном языке. Вообще, да, по образованию я преподаватель. По своей научной деятельности я прежде всего лингвист и изучаю язык как таковой, как систему, да, то есть не привязанную к конкретной национальности. Ну а по призванию еще с детства я прежде всего являюсь психологом. То есть меня всегда поражала такая область знаний, как психология. И вот благодаря своей научной и образовательной деятельности у меня получилось совместить эти области, потому что меня прежде всего интересует, а как в психологическом плане сосуществуют наши языки, которые окружают нашу многонациональную родину. Поэтому это вот именно та мотивация, которая сподвигла меня участвовать в этом проекте. Денис Михайлович, бу проектны тормышка ашырганда сезнең ролегез нәрсәдә иде? Сезнең максатыгыз нидә иде? В этом проекте я получил приглашение участвовать как лингвист-тюрколог, который специализируется на тюркских языках Сибири. И с моей стороны мне было поручено разработать историко-культурный блок, который бы рассказывал об истории сибирских татар, об их культурном взаимодействии с соседними народами, в том числе и с русскими, которые в России, в Сибири появились начиная с XVI века приблизительно. А также в контексте этого вводного блока историко-культурного нашей задачей было познакомить слушателя нашего курса с базовыми разговорными фразами, клише на татарском языке, которые бы были связаны с ситуацией приветствия, повседневного общения, рассказов о семье, о погоде, о жизни в деревне и так далее. И с моей стороны я разрабатывал лингвистические комментарии к этим диалогам с тем, чтобы слушателю, неважно какой у него родной язык, русский, татарский или оба языка, с тем, чтобы ему было понятнее, почему фразы звучат именно так, как они звучат, почему татарский язык, чем он отличается от русского языка, и как знание татарского языка, точнее, как знание русского языка
помогает понять татарские фразы. То есть мы проводили какие-то параллели между двумя типологически неродственными языками и предлагали слушателю задействовать какие-то внутренние лингвистические догадки, интуицию, с тем, чтобы эффективнее понимать принцип построения татарских фраз и предложений. То есть, я считаю, что у нас получился очень эффективный, продуктивный симбиоз специалистов различных направлений с тем, чтобы появился такой синкретический продукт, который бы одинаково заинтересовал и русского, и татарского слушателя. Татар теленә шундый зур игътибарыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Лена Шәүкәтовна, сезнең белән дәвам итик әле. Менә бу онлайн курслар сезнең инде хәзер кайчаннан бирле дәвам итә. Һәм гомумән кемнәр күбрәк кызыксына? Сез мондый эзләнүләрне алып барасызмы? Эзләнүләрне алып барабыз. Без бу проектны без аны август айында башладык, җәй көне. Әле кеше ул вакытта ял итә иде. Шуңа карамастан кызыксынучылар бик күп булды. 140 кеше менә бүгенге көнгә ул проект белән танышып, аның белән кызыксынып, инде ул проектны бетерделәр, үзе бетерделәр. Шул курсларны уздылар. Аңлавымча, менә бу онлайн курслар белән кызыксынучылар арасында татар телен белмәгән татарлар гына түгел дип аңлыйм. Татар телен белмәгән кешеләр бөтенләй, бәлки татар теле белән кызыксынып, башка милләт вәкилләре, алар регистрироваться итәләр, теркәләләр, аннан соң инде укый башлыйлар. Менә әйтегез әле, кемнәр бар, нинди милләт вәкилләре бар татар теле белән кызыксынучы? Күбесенчә руслар, татар балалары да бар, студентлар, аспирантлар, чит ил кешеләре Бразилиядан да бар иде. Хәтта. Димәк, татар теленә кызыксыну бар. Димәк, сезнең эшләгән эшегез ул һич тә бушка түгел, юкка түгел. Без уйлыйбыз инде аның файдасы булыр дип. Һәм хәзер менә сез Казанда бу проектны тәкъдим итәргә телисез. Без аны тәкъдим итәргә телибез. Без телибез бу проект белән бөтен Татарстанда яшәүче, Татарстаннан читтә яшәүче татарлар кызыксынып, теркәлеп инде безнең белән элемтәгә кереп, бергә аралашырбыз дип уйлыйбыз. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле кунаклар, башлангыч эшегез дәвамлы булсын. Һәм әлеге сез әзерләгән проект буенча татар телен өйрәнүчеләр, татар телен яратучылар, татар теле белән кызыксынучылар артсын. Мин сезнең барыгызга да бары тик уңышлар гына телим. Һәм инде киләчәктә менә безнең проектыбыз меңләгән кешеләрне җыйды дигән, миллионлаган кешеләрне җыйды дигән шундый матур бер сөенечле хәбәр белән килүегезне көтеп калам. Хөрмәтле тамашачылар, сез очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз, безнең белән бергә булыгыз.